Хәерле кич! Бер атна буе безнең тапшыруны зарыгып көткән кадерле тамашачыбыз. Көтмичә телевизор каршында безнең тапшыруга ялгыш тап булучылар, сезне шулай ук сәламлим. Көзге салкын кичләрне сезне шоу-бизнесның кайнар яңалыклары белән җылыту өчен эфирда Шоу-без тапшыруы, мин Ильвина һәм без башлыйбыз! ТНТV каналында Топ-клип тапшыруын алып барган Айрат Ильясовның гаиләсе балаларыннан үрнәк алырга булганнар. Айрат үзе дә, аның тормыш иптәше Ләйсән Сөнәгатова да яңа белемнәр үзләштерә башлаганнар. Айрат ландшафт дизайнерына укырга керсә, Ләйсән макияж ясау буенча белемнәрен профессиональ дәрәҗәгә җиткерер өчен курсларга йөри башлаган. Бик матур килеп чыга, матур кешегә бар да килешә дигән сүзләр һәм башка комментарийләрне Ләйсәннең аккаунтында күрергә мөмкин. Күптән профессиональ рәвештә макияж ясарга өйрәнергә тели идем. Менә хыялымны чынга ашырырга булдым, дип сөйләде Ләйсән. Эзләмә син мине югалдың, мин юк бүтән. Син кайда диеп сорама, хушлашмый гына китәм. Син кайда диеп сорама, хушлашмый гына китәм. Әгәр яратып яшәсәң, синнән китәр идемме? Йөрәгемне сөюемнән мәхрүм итәр идемме? Танылган җырчы кебек кенә түгел, ә мул куллы хуҗабикә кебек тә танылган Лилия Муллагалиева диетага утырган. Күптән түгел генә өченче тапкыр әни булган җырчы үзен формага кайтармакчы. Күп артистлар кебек Лилия ябыгу ысулларын сер итми. Диета сигез көнлек. Иртәнге, көндезге һәм кичке ашның рационы төгәл язылган. Диета тоту сәбәпле Лилия ике төрле ризык пешерергә мәҗбүр. Үзем ябыгам дип, гаиләне интектереп булмый бит инде, ди Лилия. Диетаның нәтиҗәләре үзен озак көттермәгән. Инде дүртенче көнгә җырчы ике килограммы юк булганын ачыклый. Хәзер җырчы биш килограммга ябыгуы белән мактана ала һәм мондый нәтиҗәләрдә генә туктарга җыенмый. Телне динне онытмыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыккан булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч почмак бәлеше пешереп, бик еш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчыл авылның кызлары без. Бер эштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөлбакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Күптән түгел җырчы Ямьле төркеменең солисткасы Вероника Кузнецова гөрләтеп туен үткәрде һәм икенче көнгә тормыш иптәше Марсель белән ширбәт аен үткәрергә Грециянең Родос утравына китеп барды. Туебыз да, ялыбыз да күз ачып йомганчы үтте дә китте. Әлбәттә, бу көннәрдән бары тик якты хатирәләр генә калачак, дип сөйләде Вероника. Ялдан кайтып өлгерми, җырчы башы белән эшкә чумды. Бу атнада гына алар Ямьле төркеме белән зур презентация үткәреп, яңа клипларын тамашачыларга тәкъдим иттеләр. Тиздән сез дә аларның иҗат җимешләрен үзегезнең экраннарыгызда күрә алачаксыз. Ишетмим сүзләреңне, күрмим күзләреңне, үзем генә беләм ничекләр түзгәнемне. Дөньяга чакырмадың, тындырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, чакырмадың чишмәгә, озатмадың кичәдә, әле инде йөрисең юкка бушка типмәгә. Ә хәзер. хәзер эстраданың иң көтелгән вакыйгасы турында. Әлеге елга нәтиҗә ясап, 2017 елга аяк басканда, эстраданың иң-иңнәрен 17 номинациядә билгеләп, 17 декабрь көнне 17 сәгатьтә Пирамидада 17 Татар җыры узачак. Очраклык очраклы түгел, республикабызның иң дәрәҗәле музыкаль вакыйгасы һәрвакыт камиллеккә омтыла. Билгеле, камиллеккә чикләр юк. Шуңа да фестиваль быел да тамашачыларны масштабы, оештыру дәрәҗәсе, катнашучылары белән гаҗәпләндерәчәк. Церемония оештыручылары һәм номерларны сәхнәгә куючылар быелгы тамаша калганнарыннан күпкә аерылып торачак дип интригаладылар. Әлеге кабатланмас вакыйганың шаһиты булырга теләсәгез, билетлар алырга ашыгыгыз. Белешмәләр өчен телефон 596 196. Йөрәкләрдән йөрәкләргә. Өметләрдән өметләр. Җәйнәп ята чәчәкләр, яшәү кыры. Һәр күңелгә барып җитеп. Татар халкын бердәм итеп, җырлый гаилә безнең татар җыры. Һәр күңелгә барып җитеп, татар халкын бердәм итеп, җырлый гаилә безнең татар җыры. Татар җыры, җырлый гаилә безнең татар җыры. Җырлый гаилә безнең татар җыры. Ике килендәш Алина Сафиуллина белән Эльвира Хамматова Бәхетле язмыш җырына төшергән клипның дәвамын иҗат итәргә булган. Яратып яратылып, гаилә бәхетенә күмелеп яшәүче, яраткан эшләре белән шөгыльләнүче кызларны бу юлы бөтенләй башка образда күреп булачак. Бу юлы алар дус-тату киленнәр булмыячак, ә киресенчә дошманнарга әйләнәчәк. Балалар ролен җырчыларның уллары үзләре башкарса, ирләр ролен чакырылган артистлар уйнаячак. Клипны тамашачыларга ноябрь аенда тәкъдим итәчәкләр. Нинди серебез булса да, гаеп итәр димибез. Апалы сеңелле кебек, бер-беребезгә сөйлибез. Әле дә яр язган безгә килендәшләр булырга. Җитсә иде бу рәхәтләр гомеребез буена. Иң кадерле дускаем да, сердәшем дә син минем. Сайрашып яшибез шулай, килендәш ике килен. Иң кадерле дускаем да, сердәшем дә син минем. Сайрашып яшибез шулай, килендәш ике килен. Әйдәгез әле өр-яңа клипны бергәләп карыйк. Йөргән чакта юлларымда очраттым бит мин сине. Кузгаттың саф йөрәгемдә мәңге сүнмәс хисләрне. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне. Җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне. Җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Бер күрүдә өзелеп сөю, татлы тормыш билгесе. Син бит минем йөрәгемдә мәхәббәтнең серлесе. Яратырмын гомерлеккә, Саклармын сөюемне, җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне, җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Җәйге гүзәл чәчәк булып, алларыма төштең син. Бер күрүдә гашыйк булдым, гомерлек ярымдыр син. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне, җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне, җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне, җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Беркемгә бирмәм сине. Беркемгә бирмәм сине. Ландыш Нигъмәтҗанова тирәли бик күп имеш-мимешләр йөри. Бүгенге репортажда ул барлык сорауларга җавап кайтарачак. Карыйбыз. Сәлам, дуслар! Бүген бездә кунакта ТНТВ каналында Шоу-Без тапшыруын алып баручысы, татар эстрадасының өр-яңа кайнар яңалыкларын белүче, Татар җыры һәм ТМТВ премиясе лауреаты, чибәр артисты. Бездә бүген кунакта Ландыш Нигъмәтҗанова. Ландыш, сәлам! Сәлам. Ничек синең хәлләрең? Әйбәт, Аллага шөкер. Исән-сау гына килеп җиттең? Исән-сау гына килеп җиттем, рәхмәт. Дуслар, без бүген Ландыш Нигъмәтҗанова белән квадроциклларда йөрергә булдык. Сорыйсым килә, син йөри беләсеңме, күргәнең бармы, техника белән танышмы? Күргәнем дә бар, йөри дә беләм. Техника белән таныш. Техника белән таныш, синең праваң бар. Йөртү таныклыгы ничә ел инде? Хәзер әйтәм. 14. 14 ел бик шактый. Димәк, инде без бүген рәхәтләнеп йөри алабыз. Ләкин синнән сорыйсым килә, җәйләрең ничек узып китте? Җәй башланды дип әзерләнә башлаган идем, инде күз ачып йомганчы инде җәй узып та китеп бара. Ниндидер планнар, ниндидер эшләр майтарган идем һәм ничектер Өлгермәдем дә кебек, эшләмәдем дә кебек. Ничектер күз ачып йомганчы җәй дә бетте. Инде менә берничә мизгелдән яңа сезон да башланып китә. Җәй айлары артист халкы өчен инде ул кызу вакыт, алар әзерләнәләр. Син, гомумән, яңа сезонга әзерләндеңме? Әзер дип уйлыйсыңмы үзеңне? Без яңа сезонга һәрвакыт әзер. Безнең яңа Яңа киемнәр әзерме? Менә шуны сорыйсы килә. Яңа образлар бармы синнән? У, минем киемнәрем бик күп. Әле киелмәгән киемнәрем. Э, кызыклы киемнәрем дә шактый җитәрлек, Аллага шөкер. Хәзер э, альбом әзерлим. Менә шундыйрак минем планнар. Әлегә альбом әзерләү, концерт. Монысы җиденчесе бит инде, әйме? Алла бирсә, җиденчесе. Дуслар, инде ниһаять без менә шулай җилдерттек квадроциклларда. Минемчә, бик уңайлы, кечкенә генә булсалар да, шундый кызларга да туры килә торган, егетләргә дә йөрергә яратучыларга инде туры килә. Менә сиңа ничек, Ландыш, ошадымы? Миңа калса, бик шәп йөрдек. Миңа бик нык ошады. Ә болай гаилә белән кайларда ял итергә яратасыз? Кая чыгып йөрисез? Чыгасызмы балалар белән? Чыгабыз. Чыгып йөрибез. Без балалар белән төрле-төрле паркларга барабыз, киноларга, мультфильмнарга. Төрле җирләрдә йөрибез инде шулай. Һәр баланың инде үсә төшкәч, характеры сизелә башлый, кемгәдер әтисенә ошый башлый, я әнисенә. Сездә андый бармы сыйфатлар? Юк, төгәл әйтә алмыйм, әлбәттә. Һәрбер баланың үз холкы. Минем өч баламның да холкы төрлечә, әйе. Күп кенә артистларның балалары инде балалы солянкаларда җырладылар. Синең олы улыңа инде 6 яшь. Син әле аны алып чыкмадың. Ни өчен ул менә син аны халыкка күрсәтәсең килми, яисә аның музыкага, иҗатка тартылышы юкмы? Киресенчә, музыкага, иҗатка тартылышы бик зур һәм ул бик чип-чиста җырлый. Ләкин чыкмый, ояла. Оялчанлыгы бар. Һәм шуңа күрә аны бит инде, әйдә, менә җырлыйсың дип, әгәр дә теләге булмаса, мин аны ничек өстерәп алып чыгыйм инде сәхнәгә? Ландыш, сиңа алдагы сорауны бирәсем килә, ул инде кагылыр безнең иҗатка. Җәй көне күп кенә артистлар клиплар төшерәләр. Нигәдер, белгәнемчә, син төшердеңме, юкмы, әйт әле төгәлрәк. Юк, мин быел клип төшермәдем, минем вакытым да булмады, минем безнең бик каты Бик без бу җәйне бик каты эшләдек һәм эшлибез дә. Өй эшләре күп, стройкалар дигәндәй, авылга кайтабыз, шул ук вакытта ял итәбез дә, шуңа күрә клипны бераз читкәрәк куеп торырга булдык. Клипны төшерербез, мин ничектер аның өчен борчылмыйм да. Хәзер инде күп кенә күрсәткечләрне социаль челтәрләр бирә, Инстаграм, ВКонтакте. Син кайсыларында бар? ВКонтактеда бармы? ВКонтактеда мин юк. Тагын бер әйтеп куям, Инстаграмда. Әлегә Инстаграмда гына. Синең, гомумән, Инстаграм профилең кызык, минемчә. Кайсы гына фотоны чыгарма, аның астында минимум 5-6 комментарий калдыралар. Син аларга әле күбесенчә җавап та бирәсең. Анда дорфа да язырга мөмкин, төрле комментарийлар калдыралар. Бу ничегрәк аңлатырсың икән син моны? Юк, ул дорфа язырга мөмкин дип, һәрбер кешенең тәрбиясеннән тора инде, ничек язасы, анысы һәрбер кеше үзе белә. Аңа әйтеп булмый, менә алай итеп язырга ярамый дип. Ничек тәрбияләнгән кеше шулай итеп яза. Синең ТМТВ премиясендә бик үзенчәлекле, күп сүзләр тудырган костюмың, алтын төстә костюмың барлыкка килде. Ул костюм турында нәрсә әйтә аласың? Син ничек уйлыйсың, әле андый образда Шундыйрак костюмнар булачакмы? Әлбәттә. Әйе, бик күп бик күп комментарийлар булды бу костюм турында, ләкин һәрбер кешенең үзенең фикере бик уңай яклар да булды, бик ошаткан кешеләр дә бик күп булды, ошатмаган кешеләр дә бик күп булды, әлбәттә. Сине яратсалар, синең образыңны яратсалар, җырыңны яратсалар, кыяфәтеңне, синең фикереңне хуплый, шулай бит? Шуңа күрә, ә кеше әгәр дә сине яратмый икән, ул барыбер Инстаграмга менә шуны гына аңламыйм, яратмый икән, кермәсен. Шулай бит инде. Аңа бит инде э, аңа бит инде үзеңнең нервларыңны бетереп утыра утырасы юк аңа теге ничектер кешене раздражать итеп дип инде урыслар әйтмешли. Шуңа күрә э, яраткан кеше ярата, яратмаган кеше инде ул ничек кенә киенмәсәң дә, барыбер берәр нәрсә таба. Менә барыбер чеметеп булса да китә. Син өч бала әнисе дип инде бөтен җирдә әйтәләр, бөтен җирдә бар. Ләкин һаман да сер булып кала, һаман да кызыксыналар. Менә фигураны ничек саклап калырга, нинди ысуллар белән кулланасың? Әти-әниемә рәхмәт. Әгәр дә чыннан да шулай дип әйтәләр икән, чын күңелдән әйтәләр икән, бик зур рәхмәт комплиментларга. Диеталарда тагын бер кат әйтәм, утырмыйм, вакытым юк. Минем әниемнең фигурасы бик матур, үзе дә өч бала тапкан, хәзер дә бик матур хатын. Минемчә, ул 100 процент булмаса да, барыбер генетика дигән әйбер бар. Шулай бит? Аннары инде хатын-кыз үз-үзен нәрсә димәсеннәр, карарга тиеш инде. Сезнең Иркә белән дуслык арасында инде күп сөйләнде. Сезнең инде әле бер җырыгыз да бар, дуслык турында, аның исемен һәр тамашачы белә. Бу җыр дөрестән дә дуслыктан соң барлыкка килдеме, яисә инде моны тәкъдим иттеләрме сезгә? Юк, әлбәттә, бөтен җирне безгә, бөтен җырны безгә тәкъдим итәләр. Ул җырны безгә тәкъдим иттеләр дә, ул җыр безгә бик нык ошады һәм без аны җырларга булдык һәм ул. Минемчә, бик шәп килеп чыкты. Чыннан да бик эчтәлекле, бик матур җыр. Ә бу шул җыр барлыкка килгәндә эчтәлеге сезгә үзегезгә, икегезнең мөнәсәбәтегезгә туры киләме? Әлбәттә, туры килә. Ә хәзерге мөнәсәбәтләр ничегрәк сезнең? Сез инде солянкаларда күрешәсез, аралашасыз, ләкин. Ләкин ничек, бөтен, без бөтен артистлар белән дә, бөтен кешеләр белән дә аралашабыз, сөйләшәбез. Ничек әйттеләр миңа, кемдер әйтте миңа, сез талашып сугышкансыз икән. Бу дөрес түгел. Ничектер көлдем инде мин бу информациягә. Без бөтен кеше белән дә аралашабыз, сөйләшәбез. Син безнең алты тапкыр Татар җыры фестивалендә төрле номинацияләрдә җиңеп чыктың, алты Алтын барс сыны саклана. Иң ошаган һәм иң истә калган номинация синеңчә ниндиерәк иде һәм ул менә синең исеңдә уелып калды? Белмим, миңа калса, бөтен номинация дә бик шәп. Миңа ошады. Безнең белән стилистлар эшли, режиссерлар эшли һәм һәрбер җырчының җырчыга нәрсә килешә, нинди җырына нинди образлар, һәрбер һәрбер киеменә, һәрбер алкасына хәтле, прическасына әйтеп тормыйм инде, макияжына хәтле тикшереп торалар, чыгаралар. Мин, миңа калса, татар җыры ул шундый грандиоз шоу дип әйтер идем. Быел инде, дуслар, 2016 елда унҗиденче татар җыры фестивале узачак. Син ничек уйлыйсың, син дәгъва кыласыңмы? Номинация, нинди номинациядә дип уйлыйсың? Нинди җырың белән катнашыр идең? Халык нинди җырны сайлар икән? Белмим, карарбыз, халык нинди җыр сайлар, әле бит номинацияләр була гына, алга таба. Миңа калса, бөтен кешенең дә Алтын барс аласы килә, шуңа күрә Нишләп юк? Мин дә алыр идем. Татар эстрадасы җырчысы булмасаң, нинди өлкәдән китер идең син? Бик нык кечкенә булган вакытта тракторист буласым килгән иде. Әлбәттә, мин тракторист булмадым. Ә аннары бераз үскәч, укуны бетергәч, хирург буласым килде. Бик нык. Белмим, нишләптер, һәм андый максатымны ничек куйган идем мин. Булам, булам, укырга. Аннары ничектер үз-үзеннән бу югалды, уку башланды. Мин инде политологиягә кереп киттем, мин политика буенча КГУны бетердем. Анда инде җырга да кереп киттем. Менә ничектер минем хыялым чынга ашмады. Политология факультетын бетергән артист буларак сорыйсым килә, татар эстрадасында, гомумән, эстрадада алганда, белем булу мөһимме җырчыга? Җырчыга гына түгел, бөтен кешегә дә белем алу мөһим. Күп кенә кеше сиңа сокланып та карый инде, һаман шундый матур, һаман шулай ук кала дип, әйме? Берничә ел, күп шактый еллар эстрадада булуга карамастан, син, мәсәлән, берничә ел, ун еллар узгач, барыбер кеше яше бара, пластик операциягә син ризалык бирер идеңме? Миңа калса, Ходай биргән матурлыкны тимәскә. Дер. Минем исәбем, сине Ходай, Ходай Тәгалә шулай яраткан икән, син шулай булырга тиеш. Ләкин пластик операцияләр кирәкле әйбердер дип уйлыйм, чөнки дөньяда нинди ситуацияләр була? Авария, Алла сакласын, фаҗигаләр. Менә ул вакытта бик кирәкле әйбер ул. Шуңа күрә Ул кирәкми дип мин әйтә алмыйм. Төрле ситуациягә төрлечә. Ә матурлык өчен, үзеңне үзгәртер өчен, иренне кабартыр өчен, хатын-кызлар күкрәкләрне үстерер өчен, синеңчә, кирәкми, әйме? Мин аны әйтә алмыйм. Һәрбер кешенең үзенең тәне. Ә сиңа үзеңә шәхсән? Мин үземә эшләргә кирәк түгелдер дип уйлыйм. Ничек уйлыйсың? Сиңа кирәкми. Хәзер хәзерге моментта кирәкми. Мин э, алдагы 10 ел эчендә карт э, картая димим инде, э, яшь яшь барган саен. Шуңа күрә картай кайта картаймас өчен нәрсә эшләргә кирәк хатын-кызга? Спорт белән шөгыльләнергә, ничектер үз-үзеңне карарга, көнләшмәскә, ачуланмаска, гел елмаеп йөрергә һәм эчке матурлыгың күбрәк булырга тиеш тышкыга караганда, чөнки тышкы матурлык кайбер вакытны күренми дә. Көнләшү дигәннән, Фәрит әфәнде көнләшәме? Юк инде, иҗатка, иҗат яратучыларга нәрсәгә көнләшсен, сәбәп тә юк аңа. Бер-беребезне гел аңлап яшибез, Аллага шөкер, бер-беребезне яратып яшибез. Шуңа күрә безгә бер-беребез белән рәхәт, шуңа күрә көнләшү дигән әйбер юк безнең арада. Фәрит әфәнде дигәннән инде күп кенә тамашачылар кызыксынганнардыр. Татар эстрадасында әзрәк кенә аның активлыгы югалды. Хәзерге моментта ниләр кылып йөри, нинди бизнес белән шөгыльләнә яисә нишләп йөри? Синең аша гына белергә була моны, минемчә. Әзрәк югалды дип инде ул күптән. эшләми, ул күптән җырламый, чыкканы юк, бәлки телевидениедән күренеп аладыр. Э, ләкин э, берәр вакыт берәр сюрприз белән чыкса да була. Шаккатырырга, әйе. Ә болай инде ул икенче өлкәдә. Без э, төзүлек, машина. Инструментальный заводта. Ландыш, интервьюның иң кызык э, соравы дип уйлыйм. Э, белмим, бу сорауга бәлки ачуланырсың да, но мин моны, ләкин мин моны сорарга тиеш. Э, Фәрит әфәнде инде э, үзенең элекке гаиләсе белән аралашамы, күрешәме? Син моңа үзең гомумән ничек карыйсың? Элекке гаиләсе белән түгел, балалары белән әлбәттә аралаша, аралаша һәм аралашырга тиештер дә инде ул. Чөнки ул бит әти кеше. Мин моңа бик нәрсәгә каршы булырга тиеш. Ул әгәр дә балаларын ташласа, карамаса, мин бераз уйланыр идем. Дуслар, инде бүгенге кызыклы э, репортажны, кызыклы интервьюны ахырына якынлаштырабыз. Квадроциклларда рәхәтләнеп э, без йөрдек, э, аралаштык. ТМТВ каналының караучыларына, тамашачыларына бер-ике сүзең бәлки бардыр дип уйлыйм. ТМТВ э, тамашачыларына иң беренче чиратта минем сәламәтлек телисем килә. Сәламәтлек, бәхет, шатлык, э, муллыкта, байлыкта яшәргә язсын сезгә, дуслар. Һәм ТМТВ каналын карагыз, безне карагыз, шоу без тапшыруын карагыз һәм безнең белән булыгыз, безнең матур җырларны тыңлагыз. Сау булыгыз. Шоу-без тапшыруында эксперимент. Моңа кадәр татар эстрадасында булмаган хәл. Артистлар һәм безнең яңа алып баручылар Булат Абдрахманов һәм Раил Габдуллин белән Казан урамнарында төрле пранклар үткәрәләр һәм бер-берсе белән иң кызыклы пранк-репортаж өчен көрәшәләр. Моңардан нәрсә килеп чыккан икән? Карыйбыз! Хәерле иртә, хәерле кич, хәерле көн. Уңыш сере нәрсәдә икәнен беләсегез киләме? Татар эстрадасының иң уңган егете, нинди генә авырлыклар булмасын аңа барыбер. Һәрбер тукталышта аны үз итәләр. Әйе, мин бүген Илназ Гарипов белән. Шуңа күрә без бүген җиңәчәкбез. Бетте, китте. Яшь, чибәр җырчы Айгөл Рахимова бүген минем белән. Аның гүзәллегенә егетләр соклана, ә кызлар үрнәк ала. Без бу көрәшне матурлык белән яулаячакбыз. Шуңа күрә мин синең урыныңда ул кадәр үк артык сөенмәс идем. Бүгенге пранкта без Айгөл Рахимова белән кешеләрдән интервью алачакбыз. Ләкин бу интервьюда бер генә сорау да булмаячак. Кешенең реакциясе ничек булыр микән, шуны белмибез һәм хәзер үк барып карыйбыз инде, шулай дип уйлыйм мин. Что вы хотите спросить? Нет, вы что молчите-то? Вот, не надо тогда. Уйдите, ради бога. О, жарко. Үлеш. Мне кажется, фигня, у вас вообще не проходит. Ну, жарко сегодня. А, вот 12 часов работаю. 5 дней, 2 отдыхаю. Вот такие дела. Молодой человек, вы с какой целью здесь стоите? Объясните, пожалуйста. Уходить. Здравствуйте, нет. Я не буду ничего пока говорить с сумками. Не буду, не буду с сумками ничего говорить. Что хотели? Так. Хөрмәтле дуслар, монда гомумән морҗалар гына йөри. Нигә кайтыйк? Үтерәсе көлдерә. Рәхмәт. Все, я Я джентльмен, я джентльмен. Нәрсә сез әйтәсегез килә безгә? Рәхмәт или рәхмәт. Вот, ате, ане. Как поживаете? Утренняя зарядка. Зрение. Күргәнчә, менә күгәрченнәр дә безнең белән сөйләшергә теләми. Урта хәт ит. Аны тоже бит жалко үтерергә. Лучше готовый алырга. Вежәлим аларга. Ашатам. Сез нинди каналдан? ТМТ. Карыйбыз, карыйбыз. Карыйбыз, бик шый. Каналыгыз бик яхшы. Тагын нәрсә әйтим инде? Ул инде җиткән. Без инде Айгөл белән бүген бик күп, бик күп төшердек. Күргәнегезчә, Айгөл э, сораулары бик күп Айгөлнең э, күп кешеләрдән оялмыйча интервью алды. Э, аңа бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Шуңа күрә без бүгенге пранкыбызны бетерәбез. Киләсе очрашуларга кадәр, Айгөл. Амин. Күп сөйләшә. Пока. Бүген без Илназ белән үзебезне чын юл эшчеләре ролендә сынап караячакбыз. Бу пранк нәрсәдән гыйбарәт булачак? Без Булат белән шушы ике конусны юлның ике ягына урнаштырачакбыз һәм имештер җеп сузачакбыз. Җеп инде әлбәттә булмый, без аны сузган рәвеш китерәчәкбез. Карарбыз, машиналар туктармы яки инде узып китәрләрме? Машина йөртүчеләрнең реакциясе нинди булыр икән? Әйдәгез, карап үтик. Менә, кадерле дуслар, безнең пранкыбыз да тәмамланды. Дөресен әйткәндә, телевидениедән караганда бик җайлы кебек тоелса да, юлга чыккач әзрәк кенә шүрләтте. Ләкин без моны эшләдек, булды төрлесе, астан кичә әйләнеп үтүчеләр безгә көлеп, хәтта бер егет каян карарга була дип сорап та китте. Инде без үзебезнең чиратыбызда гафу гафу итәбез. Авто йөртүчеләрдән, машина йөртүчеләрдән, зинһар, гафу итегез безне. Ә инде безне машина йөртүчеләр тотып дигәнче, әйдәгез бу пранкны соңгы тапкыр эшләп калыйк. Дуслар, кайсы пранк сезгә ныграк ошады? Кем өчен сез тавыш бирер идегез? Булат әллә Раил өченме? Төгәл җавап бирә алсагыз, ТМТV каналының ВКонтакте официаль төркеменә кереп, сезнең фикерегез буенча иң кызыклы пранк өчен тавыш бирегез һәм җиңүчене билгеләгез. Кемгә тавыш бирим икән дип икеләнсәгез, чыгарылышны яңадан карагыз. Моны шулай ук ТМТV каналының төркемендә эшләп була. Ә хәзер, дуслар, сезнең игътибарыгызга бер атна буе башкалабызны тетрәткән һәм гөрләткән мөселман кинофестивале турында сөйләшик. Шоу-без тапшыруның командасы мондый вакыйгадан читтә кала алмады һәм сезгә кайнар репортаж әзерләде. Бишесеннән унберенче сентябрьгә кадәр Казанда уникенче Халыкара мөселман киносы фестивале узды. Быел фестиваль программасында 33 илдән 60 фильм тәкъдим ителде. Мәдәниятләр аралашуы аша аралашу әдәбенә девизы астында 2005 нче елдан бирле оештырылучы фестиваль тынычлык, дини сабырлык, толерантлык идеяләрен алга сөргән милләтара хезмәттәшлек турында сөйләүче фильмнарны берләштерә. Быел фестивальгә иллеләп илдән 700 дән артык гариза кабул ителгән. Фестиваль Татарстан Президенты теләктәшлегендә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Казан мэриясе, Россиянең Мөфтиләр шурасы тарафыннан оештырыла. Быел традицион номинацияләргә өстәп Россиянең яшь режиссерларын барлаучы Яшь Россия номинациясе дә кертелде. Жюрины танылган кинорежиссер, Россиянең халык артисты Александр Прошкин җитәкләде. Шулай ук жюрида Әфганстан, Төрекманстан, Үзбәкстан һәм Татарстан вәкилләре эшләде. Бәйгедән тыш программа да вакыйгаларга бай булды. Иран режиссеры Мәҗит Мәҗидинең пәйгамбәрләр бала чагына багышланган Аллаһ илчесе фильмы, җирле режиссерларның Муса Җәлил, Габдулла Тукай, Габдрахман Әпсәләмов тормышы һәм иҗатын яктырткан фильмнары күрсәтелде. Янәдән Кино вакыты белем бирү форумы оештырылды. Фильмнар берьюлы Казанның Родина, Мир, Корстон кинотеатрларында, Казан Кремлендә һәм беренче тапкыр Иннополис шәһәрендә барды. Фестиваль Казанның Пирамида комплексында ачылды. Ябылу тантанасы Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры бинасында үтте. Иң яхшы нәфис фильм, Иң яхшы режиссер, оператор, сценарий авторы, ир-ат ролен башкаручы, хатын-кыз ролен башкаручы, Иң яхшы документаль фильм, Иң яхшы анимация фильмы кебек номинацияләрдә барлыгы ун җиңүчегә Казан фестиваленең билгесе Сөембикә манарасын сурәтләгән истәлекле сыннар тапшырылды. Шоу-бизнес яңалыклары шуның белән тәмам. Сезнең белән студиядә бүген булдым мин, Ильвина. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока, дуслар! Сез туйга әзерләнәсезме? Мейкап ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. Өч ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бу көн сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.